Сборная дружина Муслёнского района. Равняйсь смирно. Приготовиться к внесению дружинного знамени. Внести знамя. Кадерле укучылар, хөрмәтле укытучылар һәм килгән барлык кунаклар. Бүген менә тагын гадәттәгечә без пионер туган көнен билгеләп үтәргә җыелдык. Без инде аны беләбез, пионер имыннан 200 елга якын элек бетерелсә дә, без аның традицияларын үзгәртмибез, һаман да шушы бәйрәмне үзебезгә якын итеп кабул итеп бәйрәм итәбез. Бүгенге бу уку елында районда барлыгы 2821 бала белем һәм тәрбия алды. Шуларның 888 стабар 1143 варис сафларына берләшкән иде. Алар барысы 170 отряд тәшкил итәләр. Бу райондагы балаларның 72% дигән сүз. Дружиналар, барлык балалар 27 дружинага берләшкәннәр. Дружиналар 3 программа нигезендә галстуклы ил, стабар юлдашы һәм варислыкка юл программалары нигезендә эшлиләр. Безнең оешманың максаты һәр баланың мәктәптә уздырган көннәренең кызыклы, мавыктыргыч булуын, аның көчле һәм җитез, акыллы һәм гадел, тәртипле һәм максатчан кеше булып үсүенә ярдәм итү. Канат буенча тирән чокырны үтте. Самостраховка карабин ярдәмендә башкарылды. Ул карабинны сүтеп алырга кирәк. Хәзер икенче этапка беркетергә кирәк. Хәзер таудан төшү күренеше. Билгеле, бу эшне урманда башкару тагы да күңеллерәк. Чокмак мәктәбе укучылары туризмның бу төрен башлап җибәрүдә үзләре дә пионерлар булдылар. Хәзерге вакытта бу төр буенча ярышлар мәктәп базасында 3 ел үткәрелә инде һәм туризм белән шөгыльләнүче балалар саны да артты. Кадерле варислар, туризм белән шөгыльләнү сезгә үзегездә кыюлык, батырлыкка омтылыш тәрбияләсә, кешеләр белән аралашырга ярдәм итә, табигатьне яратырга, табигатьтә ял итәргә өйрәтәчәк. Шуңа күрә барыгызны да туризмның менә шушы иң матур төре белән шөгыльләнергә чакырабыз. Икенче бала менә хәзер этапта. Менә күрәсез, бер-береңә ярдәм итү дигән сыйфатта тәрбияләнә. Команда өчен кайгыру, кыюлык арта.